Тапшыруны дәвам итәбез. Экраннар алдына Иске Мастак авылында гомер кичерүче Алиев Илзар Гаяз улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Сызрань шәһәреннән кызы Гөлия, кияве Ринат, оныклары Эльвина һәм Эмилия, кодагыйсы Роза, кодасы Абдрәшит котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кышлар оясында ни күрде шуны эшли диләр. Нинди ояда үстеләр, шундый итеп үз ояларында коралар диләр. Безнең әткәй белән Нәмкәй гомере буе кулга-кул тотынып, бар авырлыкларында җиңеп чыгып, үрнәк гаилә нинди булырга тиеш икәнен бар дус, туган, танышларга да күрсәттеләр дияргә кирәк. Безнең өчен алар олы үлге булдылар. Әтиәниебез бар көчләрен, бөтен гомерләрен безгә, балаларына багышлап укыттылар да, тормышка басарга да ярдәм иттеләр. Без гомер буе аларның ярдәме белән яшәдек тә, яшибез дә. Бүген дә без хәер-фатихадан башка эш башламыйбыз. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәрчак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Шатланышып, без гел туган өебезгә кайтабыз. Чөнки әти безне мунча ягып, әниебез табын кырып, җылы кочакларын җәеп каршы алалар. Бу узак булса иде әле, кадерлеләребез. Барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, яратабыз дип әйтәсебез килә. Гырурланып сыкланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә балам диеп сөеп әйтүен. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Biz yaratабыз сине, әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең, нурлар шәшсен һәрчак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Хөрмәтле кудабыз, чын күңелдән без дә балаларның бар теләкләренә кушылабыз. Сиңа исәнлек, саулык, гаилә бәхете телибез. Кодагый белән алдада бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, тигез гомер кичерсәгез иде. Кечкенә кызыгызны үстереп, укытып, олы тормышка бастырырга насыйп булсын. Һәр вакыт аралашуыбыз өзелмәсен. Котлы булсын кода туган көнең, бигрәк матур кышта тугансың. Туып та син ир-атларның чыны, иң гадиле икән булгансың. Без телибез сиңа олы бәхет, тик шатлыклар гына килсеннәр. Бүген бәйрәмеңнең хөрмәтенә кайгы-хәсрәтләр читкә китсеннәр. Хөрмәтле Илзар Гаязович, бала оныкларыгыз һәм кода-кодагыегыз сезне туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрендә тыңларга чакыралар. Hürmet etsinler, duvar tanlarıgız ütkenden, bәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерегез.
багышлана бүген тик сезгә. Ихлас сүзләр, матур бүләкләр, киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын.